Россия положениесі бар, Татарстанныкы бармы деп мен Фенер академиясына müracaat еттім, Kozanға барғаштым. Чөнки аны ул положение Фенер академиясы язарга тиеш булган. Анда әйтелгән 2005 елда Татарстан Республикасы дәүләт телләрен һәм Татарстан Республикасында башка телләрне саклау, өйрәнү һәм үстерү буенча Татарстан Республикасы дәүләт программасы кысаларында 2005 елда Татарстан Фәннәр академиясының Тел, әдәбият һәм тарих институты тарафыннан Татарстан Республикасы дәүләт телләр рәсми визуал атрибутикада һәм күргәзмә мәгълүматта куллану турында нигезләмә проекты эшләнеп, Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты аппаратына тапшырыла. Әмма ул чакта нигезләмә расламый. Бу 2005 елда. 2013 елда мәсьәлә кабат күтәрелә һәм нигезләмә проекты кабаттан каралып Татарстан Республикасы Юстиция министрлыгына җибәрелә. Ләкин бу проекты расламый. Шул килеп кала. 2016 елда башка исем белән әзерләнеп, проект кабат хөкүмәткә җибәрелде дигән менә Фәннәр академиясының җавабы бар. Исеме юкмы? Башка исеме? Бу мимтәле шәһәрне бизи торган менә бу күргәзмә вывескаларны, атрибутика менә язуларны үтәүнең законы бар бит программада. Нигезләмәсе эшләнергә тиеш дип язылган менә бу программада. Нигезләмә эшләргә тиеш булган 2005 елда Фәннәр академиясе тарафыннан. Мин шушы нәрсәне укыштым, аларга хат яздым. Алар миңа шушындай җавап бирделәр. Димәк, эшләргә тиешле эшләр Фәннәр академиясе тарафыннан эшләнгән, хөкүмәт кабинетында булар ята. Без бит инде телләрне ни өчен үтәлми, ни өчен безнең җиңү параклары русчаны языла, ни өчен шәһәргә русчаны бизәләп йөрибез. Шул музей мисалында гына инде. Русчаны язып куйганнар вывескалар. Алар бит килеп чыга, положение булмаган килеш бүтән шәһәрне үз билдекләре белән генә язган булып чыга. Законсыз рәвештә бюджет акчасын кулланалар булар. Үзләре ничек тели, шулай кулланалар. Нигезләмәсе расламаган. Расламаган килеш менә ята кабинетлар, кабинет мисаллар. Монда дөресен әйткәндә положениелар, концепцияләр, законнар, законга isteme бүтән кәгазьләр күп генә ясалмасын, аның тышына язып куелган. Дәүләт телләрен үстерү, сохранение, изучение, развитие государственных языков Республики Татарстан. Государственные языки урыс теле һәм татар теле. Урыс теле безнең кайгыртуыбызда мохтаҗ түгел. Аның үстерү турында бер нәрсә язып тормыйча, татар теленең дәүләт теле статусына ирешүен өчен кайгыртырга кирәк. Дөресен әйткәндә, Татарстан хакимияте Министрлар Советыда, президент берсе дә чынлаттырып, татар балаларын татарча укыту турында кайгыртканнары юк. Русиядә президенттан, Русия президентыннан кисәтү яисә тыю бу мәсьәләдә юк. Бөтен нәрсә белән Васильевовнан да, Ливановмы, яисә аларның ниндидер бергә эшләүче сотрудникларымы безнең мәктәп системасы белән идарә итә. Безнекеләр ата-аналарның теләге шундый бит дигән булып, ата-аналардан оештырып урысча укытуны кертеп бетерделәр. Мәктәпләр, татар мәктәпләре юк хәзер. Монда безнең үзебезнең Татарстан хакимияте, Татарстан мәгариф идарәсе һәм мәктәп директорлары, күп кенә укытучылар үзләре гаепле. Ата-аналарга сылтарга кирәк, ата-аналарга мәктәп кирәк. Кабул иткәндә, менә бу татар мәктәбе, без сезнең балагызны татарча укытабыз дип, бөтен теләгән татар балалар татарча укыталарга тиеш. Чын барлыкта бит икенче татар гимназиясын укытырга дип киләләр. Шуның яртысыннан артыгын таратып җибәрәләр, монда инде урын бетте. Бүтән җирдә татар мәктәбе юк. Балалар урыс мәктәбенә барып керә. Бу үз агына куелган бер куркынычлы эш безнең хакимиятнең. Беренче елдан татарча укый белүче балалар азаячак. Аннан соң ата-аналары татарча белә торган гаиләләр кимәячәк. Чынлап та туарга мөмкин ситуация, ата-аналар сорый башларга мөмкин, урысча укытыгыз, мин үземнең балама дәресләр әзерләргә булыша алмыйм дигән сылтау белән. Менә шуларга әкрен генә алып бара безнең Татарстан хакимияте.
Минтимир Шариповичтан алып тынды, хәзер президент Миннихановтан шул ук сәясәт. Шуңа күрә аларга ишеттерәсе иде моны. Без моны аларны теге ничектер каратып күрсәтү өчен түгел, татар халкының мәнфәгатьләрен алар якларга бурычлы.